Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Иһдинас сиратал мөстәкыйм. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا لا ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي من الحمد لله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ey Rabbimiz, шушы Рамазан айларын үзең мөбарәк кылсаң иде. Рәхмәтеңне, ризалыгыңны өмет итеп, бу фани дөньяларны ташлап, мәңгелек ахирәт дөньясына күчкән газиз дин кардәшебез Әлфия Афзал кызын ахирәт дөньясына озату өчен җыелып, аның кабре янына җыелышып, кулларны догага күтәреп үзеңә ялварабыз. Укылган Коръән аятларыбызны киң рәхмәтең белән кабуллардан әйләсәң иде. Хасил булган әҗер вә савабын шушы мизгелләрдә Раббым Алла кабер әһеле булган газиз дин кардәшебез Әлфия Афзал кызының рухына ирештереп, рухларын шатландырсаң иде. Җаннары тыныч булып, ушбу авыр туфракларын җиңеләйтсәң иде. Күмелгән каберләре якты вә нурлы булып, кабер газапларыннан имин кылсаң иде. Рәхмәт фәрештәләре каршы алырга насыйп итсәң иде. Рамазан айларында, я Раббым, ахирәт дөньясына озатабыз. Шушы айларда кылган дога теләкләребезне кабул итеп, бәндәчелек белән белә вә белми кылган гөнаһ хата кимчелекләрне гафу әйләсәң иде. Әлфия апаның дөньяда, фани дөньяда калган газиз балаларына, хөрмәтле Зөлфия ханым, Гүзәл ханым, аларның балалары, якыннары, Әлфия апаны мәңгелеккә озатуда катнашкан һәм катнаша алмаган барча мөэмин мөселманнарга күркәм сабырлык бирсәң иде. Тәннәренә сәламәтлек, малларына бәрәкәтлек, гаиләләренә тынычлык биреп, кайгы-хәсрәтләр, бәла, казалар, мәшәкать, борчулардан сакласаң иде. Иман байлыгы белән гомер кичереп, газиз әниләрен, дәү әниләрен, дусларын, кардәшләрен дога белән искә алып, дога белән шатландырып, каберләрен зиярат кылып яшәргә үзең ярдәмче булсаң иде. Әй Раббым, бала хәсрәте, бала кайгысы күрсәтмә. Газиз балаларының шатлык-сөенечен, малларының бәрәкәтен күреп, һәр вакытта Раббым дога белән куандырып яшәргә үзең насыйп әйләсәң иде. Раббым Аллаһ, Рамазан айларын тынычлык белән уздырып, гает шатлыкларын күрергә барчаларыбызга насыйп итсәң иде. Тоткан уразаларыбыз, барча кылган изге эшләребезне кабул итеп, көнчелек, хәсетлек, явызлык кылучы бәндәләрдән саклап, дөньяда бергә булып, бердәм яшәп, Ахирәттә дә вәгъдә кылынган мәңгелек җәннәтләрең, Фирдәвес җәннәтләреңдә үзең күрештерсәң иде. Амин. Кодрәтең киң, я Рабби, рәхмәтең зур. Аллаһуммә ин кана һазал мәйт мухсинан фазид фи ихсанихи ва ин кана мусиян фатажаваз ганх бирахматика я архамар рахимин. Аллаһу акбар. Хәзер инде чәчәкләрегезне куя аласыз. Куясы әйберләр булса. Алла боерган булса, урыны җәннәттә булсын. Булыр, булыр Алла. Самый главный. Сезгә бөтенегезгә, бөтенегезгә рәхмәт. Ә без инде тырышабыз. Апа белән Безнең татар халкының иң яраткан артисты бит ул. Без аны тыңлап үстек, яратып үстек. Хәзер һаман әйе. Рәхмәт сезгә бөтенегезгә, ярыймы? Гафу итегез. Яратып, уважать итеп. Бик зур рәхмәт. Ахыры яхшы булсын, бәхиллеге биреп калдырсын, сезгә дә исәнлектә яшәргә. Әйе, әйе.